эфирда яңалыклар чыгарылышы, сәнмесез студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Фатирда кумарлы уеннары оештырган чолда законсыз эш алып барган 2 кеше кулга алынды. Территориаль сайлау комиссиялары өчен участоклар дәвам итә. Бүген аларда алдан тавыш бирү старт алды. Алар нигездә мәктәпләрдә урнашкан. Бу укту процессына кумышауламыймы? Ләйсән Ханова ачыклады. Балалар куркыныч астында. Төшәсәләр, албит төшәргә дә могут. Потом бешенство может булырга. Илленче комплекста яшәүчеләр сукбайтларның күп булуыннан зорлана. Алып барышы буласы килгән. Хыял бар иде инде ул. Алып баручы булырга теләк белдерүчеләр редакция коридорына гына сыймады. Кастинг нәтиҗәләре хәбәрчебез материалында. Койнар суны иртәрәк бирә башладылар. Торбаларга суны 11 сентябрьгә кадәр сузылыр дип белдерсәләр дә, Ярчалы җыелык шелтәрләре оешмасы опрессовканы тизрәк тәмамларга ниятли. Әлеге җыелык шелтәрләрен сынау максатыннан башкарыла, торбаларга зур басым җибәреп, төзексез урыннарны ачыклыйлар. Әлеге 8 урында торбаларның төзек булмавы ачыкланды. Шуңа күрә бу участокларда ремонт эшләре алып барыла, ә башка территорияләрдә койнар суны кайбер шәһәрдәшләр инде бүгеннән үк алды. Койнар су бирелгән комплексларны экраннарда күрәсез, калган йортларга койнар су иртәгә биреләчәк. Торак коммуналь хуҗалыгы өчен бурычларны вакытында түләмәсәң, юл приставлары һәм терминатор яный. Соңгысы мәхәллә идарә оешмасы үзендә булдырган махсус система. Ул канализацияны блокировкага куячак һәм җәтләрнең бәдрәфендә су булмаячак. Шунсын әйтергә кирәк, мәхәлләгә караган комплексларда яшәүчеләрнең бурычлары алай күп түгел. Әмма ГЭС, Сидоровка бистәсе һәм Яңа шәһәрнең Челны строй ремонт идарә итү оешмасына караган йортларда яшәүчеләр турында алай дип әйтеп булмый. Җылы һәм кайнар су өчен ресурслар белән тәэмин итүче оешмага Жилкомсервис 29 миллион сум, Челны строй ремонт 32 миллион сум акча тиеш. Шәһәрдәшләрнең гомуми бурычы 165 миллион сумны тәшкил итә. Бу узган ел белән чагыштырганда 30 миллион сумга күбрәк. Шәһәрдә җыелык бирү сезоны кайчан башланыр әлегә түгел билгеләнмәгән, әмма бурычларын түләмәүчеләрне зур проблемалар туарга мөмкин дип белгечләр. А вот с такими компаниями, как Челныстройремонт, электротехников и Челныстройремонт, электротехниклар, Жилкомсервис оешмалары белән проблемалар булачак. Оешма җитәкчеләренә кичекмәстән чаралар күрергә кирәк. Аларның да запас акчалары, керемнәре түләүле хезмәтләре бар. Шуңа күрә аларга бурычлардан котылу өчен мөмкинлек бар. Бурычларны вакытында түләмәү җыелык шелтәрләрен төзекләндерүгә дә комачау итә. Быел шәһәрдә җыелык бирү объектларында зур төзекләндерү үткәрелде. Октябрь аенда яңа насос станциясе куллануга тапшырылачак. ПНС-9 станциясе Мәләкәс аръягы Кызылчалы ГЭС Зя бистәләрендә җыелык һәм кайнар су белән тәэмин итүнең сыйфатын арттырачак. Чаллыда 2 уен бинасы ябылды. Беренче очракта ГЭС поселогындагы 50 яшьлек Ират кафе исеме астында законсыз эш алып барган. Ә икенче очракта яшь егет комарлы уеннарны үз өендә оештырган. Аларга карата җинаять эше кузгатылды. Муса Җәлил проспектында урнашкан кафеда гриль бар исеме астында комарлы уеннар залы оештырыла. Хуҗасы 50 яшьлек шәһәрдәшебез. Было установлено, что Хәзерге вакытта әлеге җинаять эшендә гаепле бер кеше ачыкланды, аннан сорау алынды. Хәзерге вакытта аңа үй аресты салынды. Тикшерү эшләре дәвам итә. Әлеге җинаяткә катнашып булган башка затлар ачыклана. Җинаять урыныннан 3 уен терминалы һәм азарт уеннар урнаштыру өчен кулланылган җиһазлар алынды. Узган атнада тагын бер шундый очрак теркәлде. Яңа шәһәрнең бер торак йортында да 24 яшьлек Ират азарт уеннар оештырган. Кулга алынучы тулысы белән үз гаебен таныды. Аңа һәм ГЭС поселогындагы уен залы оештыручыга 4 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү һәм штраф яный. Илсия Валиуллина, Рамиля Алексеева, Андрей Рачеев, Яңалыклар. 13 сентябрь Татарстан Республикасы президентын сайлау көне бер вакытта җирле совет депутатларына да тавыш бирәбез. Сайлауларга кадәр 4 көн вакыт калып бара, шәһәрдәшләрнең күбесе гражданлык бурычын үтәргә әзер. Сайлауларга һәр вакытта да йөрдем һәм йөриячәк, башкаларны да сайлауларга йөрергә чакырам. Рәхәтләнеп барам сайлауга. Сез дә барыгыз. Сезнең кулларда безнең җәмгыятебезнең алга китүе. Шулай яхшы тормышка омтылу.
Мин нигә сайлауларга барам, 10 көнне обязательно сайларга кирәк бөтен кешегә дә. Государственный не бит инде ул эшләнә торган эш, президент сайлаулар. Һәр вакыт бардым, һәр вакыт барам. Сайлауга бөтен яхшы депутатларны сайларга тырышам. Участок сайлау комиссияләре эшенең яңа этабы башланды. Бүген аларда алдан тавыш бирү старт алды. Исегезгә төшерәм, 2 сентябрьдән 8-нә кадәр тавыш бирү территориаль сайлау комиссияләрендә оештырылган иде. Хәзер чират участокларда. Аларның берсендә хәбәрчебез Лейсан Ханова булып кайтты. Участок сайлау комиссияләре нигездә мәктәпләрдә урын алган. Комиссия рәисләре һәм мәктәп җитәкчелеге сүзләренә караганда, бу укыту процессына кумышылмаска тиеш. Ләкин шулай да аларның күбесендә, бигрәк тә укыту 2 сменада оештырылган учрежденияларда дәресләрне кыскартырга мәҗбүр булганнар. Шулда барлыгы 169 сайлау участогы эшли. Аларның 237-нче мәктәптә урнашкан. Дөрес бирдә дәресләрне кыскартмаганнар. Я раздаю вам по 3 разных видов бюллетней. Алдан сайлау башланырга санаулы гына минутлар калып бара. Комиссия әгъзалары соңгы әзерлек эшләре белән мәшгуль. Бюллетни мы получили вчера. Бюллетеннәрне инде без кичә үк алдык. Аларны теркәдек, мөһерләр куйдык. 2 имза барсы да нәкъ законда каралганча. Бүген инде тулы әзерлек белән сайлаучыларны көтәбез. Сайлау комиссиясе эшне инде күптән башлады. 2 тапкыр территориябызга караган халык белән аралаштык. Сайлау комиссиясе сәгать 4-тән кичке 8-гә кадәр эшли. Киләсе кешеләрне без үзебезнең участокларыбызда сайлап көтеп калабыз. Алар исә көттөрмәде. Раиса Павлова сайлау участогына иң беренчеләрдән булып килде. Ни өчен алдан сайлау сәбәбен күрсәтеп гариза язды. Голосую заранее. Мин Казанга китәргә җыенам, шуңа күрә алдан ук тавыш бирергә булдым. Бу хакта эштә дә әйттеләр, газетадан да укыган идем. Бик уңайлы бу. Тавыш бирелгәннән соң бюллетеннәрне конвертларга салып ябыштырып куялар. Алар участок сайлау комиссияләрендә бик астында сейфта саклана. Ә инде бердәм тавыш бирү көне 13 сентябрьдә иртәнге сәгать 7-дә күзәтүчеләр контроле астында аларны урыннарга салачаклар. Лейсан Ханова, Арат Закиров, яңалыклар. Сак булыгыз, урамда этләр өйрө. Укы елы башлану белән әти-әниләрнең йөрәгендә шом туа. Балаларның урамда үзләренә генә йөрү, мәктәпкә бару куркыныч. Шундый куркыныч урыннарның берсе шәһәребезнең 50-нче комплексы. Бирдә яшәүчеләр редакциябезнең Койнар элемтәсенә дә шылтыратты. 50-нче комплекста яшәүчеләрнең һәрберсе диярлек сукбай этләрнең күп булуыннан зарлана. Хайваннар инде күптәннән бу урынга ияләшкән. Мы один раз с Алисёнышем шли из садика, да? Бер вакыт без урамда кызым Алиса белән мәктәптән кайтып килүче кечкенә малай янына көтү белән этләр килгәнен күреп калдык. Кычкырып аларны куып җибәрдек. Без булмасак нәрсә эшләр иде ул? Уйларга да куркыныч. Инде бу бит инде кешегә зыянлык китерә, тешләсәләр, ал бит тешләргә дә могут. Потом бешенство может булырга. Вот их было штук 7, наверное. Алар җидәү булгандыр. Агылау бетергәннәрен үзем күрдем. Бәлки аларны приютка бирергәдер. Шәһәр эчендә генә йөрмәсеннәр. Сукбай этләр өчен приют әле проектта гына. Ул Минзәлә трактында төзеләчәк. Бүгенге көндә хуҗасыз хайваннарны алу белән шәһәр коммуналь хуҗалыгы шөгыльләнә. Этләрне күргән шәһәрдәшләребезнең идарә итү компаниясенә гариза бирүләре сорала. Жалоба поступает, она у нас поступает в ЖЭУ. Торак эксплуатация участогына шикаятьләр килә. Шәһәрдәшләребез шалтыратса, без шәһәр коммуналь хуҗалыгына мөрәҗәгать итәбез. Алар белән безнең этләр аулау буенча килешү төзелгән. Гариза 3 көн эчендә карала. Шунысын да искәртергә кирәк. Ел башыннан алып торак эксплуатация участогына бернинди шикаят та кабул ителмәгән. Эльвина Васильева, Гүзәл Хабибуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Шәһәрдәшләр хош сәфәренә кузгала. Татарстан Диния нәзарәте оештырган 40 кешелек төркем шимбә кичендә автобусларда Казанга китәчәк. Аннан якташларыбыз юлны самолетта дәвам итәргә тиеш. Казан, Стамбул, Джидда авиарейсы 13 сентябрь көне иртәнге сәгать 2-дә башлана. Көндезге 3-тә хаҗилар инде урында булачак дип хәбәр итә Чаллы мөхтәсибәте. Быел изге сәфәргә Татарстаннан барлыгы 750 кеше барачак. 1500 кешегә квота бирелгән булган. Хош кылучылар сонының кимүе доллар курсының кискен артуына бәйле дип билгеләп үтә республика мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин.
Bir атна ішінде көпме игілік қылып була. Татарстанда күзгі игілік атнасы деп аталушы республика акциясы башланды. Оның қысаларында оештырушылар һәм акцияда катнашу теләге булган һәркем игелекле эшләр кыла, оларга халыкны да җәлеп итә. Шулда акция ничек оештырылган теманы хәбәрчебез дәвам итә. Көзге игелек атнасында теләге булган һәркем катнаша ала. КамАЗ мәдәният сараенда мәсәлән уенчыклар җыялар. Аларны 18 сентябрьдә мохтаҗ гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга таратачаклар. Сегодня среда, третий день. Акция башланганга әле нибары 3 көн, инде 30лап кеше уенчыклар алып килде. Кешеләр бик ачык, булышырга телиләр. Шәһәрдәшебез Тәнзилә Гайнетдинова да игелеклек акцияда катнашырга булган. Ул оныгының уенчыгын алып килгән. Ребенок вырастает. Бала үсә, аның шөгыльләре дә, уенчыклары да үзгәрә. Тик аларны чыгарып ташлау дөрес түгел. Шуңа күрә мин ревизия ясап, аларны биргә алып килергә булдым. КамАЗ мәдәният сараена уенчыкларны 14 сентябрьгә кадәр китергә мөмкин. Аларны вакытта иртәнге 8-дән кичке 9-га кадәр кабул итәләр. Шулда оештырылган игелекле эшләр әлеге акция белән генә шикләнми. Вообще мероприятия будут направлены на... Чаралар өлкәннәргә дә адреслана. Шулай ук экология акциялары үтәчәк. Вузларда һәм яшьләр үзәкләрендә егет һәм кызлар белән масса күләм чаралар да оештырырга планлаштырабыз. Әйтик, 10 сентябрьдә спорт һәм сәламәтлек белән бәйле чаралар үтәчәк. 11 көнне Бөек Ватан сугышы ветераннарына ялгыз өлкәннәргә ярдәм итү планлаштырыла. Тагын бер көннән игелек аллеясы дип аталган чара башланачак. Аның кысаларында парк һәм скверлар җыештырылачак һәм агачлар утыртылачак. Бу әле эшләрнең бер өлеше генә. Все акции, которые пройдут в течение этой недели, акциялар бер атна буе дәвам итә һәм алар кеше бер-берсенә яхшы мөнәсәбәттә булсын, хәйриячелек артсын өчен оештырыла. Татарстанда моңа кадәр игелек атнасы язын оештырыла иде. Хәзер ул көзендә үтәчәк. Шәһәрдәшләр димәк елына 2 тапкыр республика күләм акцияда катнаша ала дигән сүз. Ләйсәнханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Шулы телерадиокомпаниясе яңалыклар һәм новости тапшыруларына яңа алып баручылар эзли. Бүген безнең редакциядә кастинг узды. Анда 100дән артык кеше катнашты. Чират көтүчеләр коридорга гына сыймады, яңалыклар алып барырга теләүчеләр ашхана бинасында көтеп утырды. Жюри вәкилләре имтихан алучы укытучыдан ким түгел, шуңа күрә биргән ныклы әзерлек кирәк. Кемнәрнеңдер теләге шул кадәр көчле, алар кастингка балалары белән килгән. Бәләкәй чактан телевидениедә алып барышы буласы килгән хыял бар иде инде ул. Мөмкинлек чыкты да килергә булдым. Бала белән булса да. Рәхмәт, булыштылар, кызлар карап тордылар. Кастингта табиблар, хисапчылар, программистлар, тыш табиблар да үз көчләрен сынап карады. Мин баламның телен яхшылатасым килгән иде, шуңа минең белән скороговоркалар ятладым. Һәм минем гайбәт килеп чыга башлады үземнең. Мин шуңа телевидениегә сезгә килергә уйладым, рекламаны күргәчтән соң. Мин Шолы ТВ яңалыкларын карыйм һәм миңа ул бик ошый. Алып баручыларның да эшләүләре яхшы дип уйлыйм. Алып баручы булырга теләүчеләрнең яше 17дән алып 41 яшькә кадәр. Алар арасында Лондоннан кайткан шәһәрдәшебез дә бар. Яны Роберт Чаллыга кайтканга әле бер айда үтмәгән, ул журналист һөнәрен үзләштерергә тели. Я к этому готовилась, то есть. Мин моңа әзерләндем, бераз тәҗрибәм бар, мин аны һичшиксез кулланачакмын. Хәзер эшләүче журналистлардан да күп нәрсәгә өйрәнергә телим. Киңәшләр белән булышсыннар иде, чөнки Чаллы телеканалы югары дәрәҗәдәге телевидение. Һәр кандидатка да алдан әзерләнгән текст бирелде. Алар тизәйткечләр дә укып күрсәтергә тиеш иде. Жюри әгъзалары интонация һәм дикциягә гына игътибар итмәде. Кайбер очракларда җырлап күрсәтергә яки үзең иҗат иткән шигырьне дә укып үтәргә туры килде. Гармуналы гале дускай, гармун уйнатты гале. Пчелки, труженицы тут, для себя нектар найдут. Парашют на одуванчик, в поле каждый колосок. Тихо, на ветру качаясь шепчет. Нас создал Бог. Кастингның икенче турына 20 кеше узды. Үз мөмкинлекләрен тулысы белән күрсәтсеннәр өчен кастинг 3 турда уза. Алып баручы ул акыл белән эш итәргә тиеш. Үз фикерен әйтә белергә тиеш һәм ачык иттереп җавап бирергә тиеш һәм тыңлаучыларга, радио һәм телевидениеларны карап баручыларга, тамашачыларга үз фикерен чын йөрәгеннән чыгарып халыкка әйтеп, аңлатып бирергә тиеш дип уйлыйм. Һәм күпләр аларның арасында бар шундый алып баручылар чынлап та бик яхшы гына җавап бирәләр. Новости һәм яңалыклар тапшыруында яңа алып баручыларны инде октябрь аенда ук экраннардан күреп булачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар.
Біздің яңалықларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга. Көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән иртәгә кадәр саубулашам. Кичләрегез исән минутсын. Икемеңдә 15 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Предприятие продает аквариум объемом 150 литров для офиса 2015 года выпуска. Телефон 56 15 09. Здесь я родилась, выросла, нашла любимую работу, обрела семью, друзей. Помню, как появились первые жилые комплексы, проспекты. Сегодня мои Челны обрели второе дыхание. Все в движении и развитии. Душа радуется. Спокойно за своих детей и внуков. Люблю Челны. Иду на выборы.